görüş. Bekleysen şolda kaldı da. Neyse, sen hazır bizning komandanın lideri tugul. Amin. Ham şuna göre. Da, stop, buldu ciddi, хватит, ne işliksiniz? Тупой! Тупой! Иди! Тупой! Елемес! Hazır olmadınız mı? Gönlümden lider. Çiftleri yok. Çiftleri. Çiftleri. Sen kızgıya koradın mı? Senin koşuların uğruna 2 meşe kuyruğu. Yine benim koşlarıma tutma, turaydı. Reis, benim bir doğan günüm. Sen onları bilip hazırladın mı? Elbette. Nerede bu? Mehabe. Reis, kırkı doğru nerede işimiz hazır? Benim de başımda evladım. Bizge dersler birerler başlarımız eğlenir. Dizden giyanı birirge bilmeyimiz biz nişlerge. Giye jite şişirik bitte. Biz okurga siz bireriz lektirtin şişirikte. Sen benim sonda to'xtalishim, sen barib mi to'ydim. Ник cehennemde o'rnashdim. To'ydirdim aviastroy. Гаишниклар алар сабый балалар кебек. Кирәкмәгән вакытта юлга йөгереп чыгарга яраталар. Безнең монда бик кызу, рәхәт, обстановка бик шәп, бөтенсе якын. 4 ел дәварында ШТК минем өчен шундый якын булып бетте. Мин монда киләм, үземнең икенче гаиләмә килгән шикелле. Монда минем дусларым, кураторлар, алар безгә икенче әтияни шикелле. Окей, Google, az buradan davom. Dilek, o'zingizlar meni banishlang. Юмор дәрәҗәсенә килгәндә, балалар беренчедән бу шуткаларны, язмаларны, мәзәкләрне үзләре язалар, үзләре иҗат итәләр һәм аларга аларның куратор абыйлары, апалары бары тик аны сәхнәдә куярга гына ярдәм итә. Миңа калса, татар юморының, татар мәзәкләренең киләчәге бик зур һәм Алла бирсә, менә кичкенә мәктәп балалары зур үсеп, зур лигаларга да эләгерләр дип өметләнәбез. Шуны әйтәсе килә, алар тырышып, татарча шаяртырга тырышалар. Максималь рәвештә рус сүзләрен алып куеп, татар җырлар белән, татар миллилек өстәп, биюләр белән, җырлар белән нәрсә иттереп шаяртырга тырышалар. Аларга киләчәктә уңышлар телибез. Шаяртсыннар, күрсеннәр, милләтебезгә кирәкле кешеләр булып үссеннәр. Шуннан да татарча КВН, ягъни ШТК, ул супер текә вакыйга. Барыгызга да монда килергә, күрергә тәкъдим итәм. Шаяртуларны дөресен әйткәндә, чын татар җирлегендә үскән татарларны аңлый. Шулай инде төрле шаярулар, заманча шаярулар булды.